Голос телепроектного финалистка Эльмира Калимуллина. Musa Jalil премиясы лауреаты композитор Эльмир Низамов. Эльмир Низамов. Скрипкада Хоногара лауреат премиялары Валия Жарова. Валия Жарова. Хамзалда Александр Градский отырырға тиеш. Ул әліне бұрылды Эльмирға апарат. Эльмира Калимуллина. Devam eden Asalda'da var huzurunuzun festivalini. Bilesiniz hürmetli tamaşaçılar. Artistler arasında yıllar boyu sınalып gelgen kişilerine күзәтүләр бар бит. Менә мәсәлән, әгәр дә Зәйнәп Зөфәрне, Зөфәр Зәйнәпне мактап утыралар икән, димәк алар Җавид белән Зөлфиядә кунакта. Әмма әгәр дә Гүзәл Уразова концертка үзлегенә килгән икән, димәк ул итләрне тагын балалар белән идея бикләп калдырган дигән сүз. Ишек тыштан бикләнә, ачкыч Гүзәлдә генә. Әмма тагын күзәтү. Әгәр дә Айфара төркем егетләренең йөзләре моңсу икән, димәк тиздән группа лидеры Алмазның туган көне. Акча җыелышырга кирәк. Әгәр дә җырчы ялгыз нора төбендә, учак яктысында, күз яшьләренә тыгыла-тыгыла фотосурәтләрне йырта-йырта елап утыра. Аннан соң шул йыртылган фотосурәтләрне кире тоташтырып булмаячагына тагын да катырак елый башлый икән, менә бу җырчы елның иң романтик җырчысы икәнсез. Әлеге күз яшьләре шушы ялгыз нарат астында күптән калган, елау теләге кискен генә, убышу теләгенә алышкан. Беләсезме? Һәм җырда шулай атала бер үбәсем килә. Бу җырга заманында Леонид Ильич Брежнев мөкиббән киткән булыр иде. Бер үбәсем килә җыры белән Татар җыры 2015 фестивалендә иң романтик җырчы исеменә лаек булган җырчы Илназ Сафиуллин. Мәскәү сәлам! Бер үбәсем килә күзләремә, исерәсен сөйле сүзләреңә. Җилләр булып сарыласың килә, яланaya узга эзләреңә. Бер шишәсен килә серләреңә, яктыртасың соңгы күзләреңә. Шашып бер назлыйсың килә, ай нурыннан нурлы йөзләреңә. Бер үбәсем килә күзләреңә, исерәсен сөйле сүзләреңә. Җилләр булып сарыласың килә, сөю учарыңда гөрли-гөрли. Кабатлыйсың килә исереңә, исләреңнең тезгеннәрен сүртеп. Яратасың килә бары сезне Мәскәү, китте. Бер назлыйсың килә чәчләреңә, бер кошасың килә илләреңнән.
сөйлеу сөздеріңнен. Рахмет. Ильназ Сафиуллин! Елдің ең романтик жыршысы Ильназ Сафиуллин. Айбас. Ау. Ильназдың анкетасы келіп біләктелі менің қолға. Бұл анкетада оның тұрда бек көбей бірлер біліп болам. Так, Мәселен әйдә. қараңыз, ішесізмі дегенде ол жоқ деген. Belki tartadır. Yok. Kartı oynayayım. Анысы да yok деген. Xotin qizlar punktunda ne turadi? Қатын қыздар пунктта былайырақ. Ғұмырым бойы сүйгеніме тоғры болашақмын деп жазған. Nega olsa birgina da yetishtirishga kimchiligi yo'qmi Elnazdan? Жетішсіздігі деген жерде көп ал деп жазған. Mana shu yerdan boshlamak kerak Elnaz. Naqta shu yerda. Алайса, ширатағы жыршының анкетасы біз оқырдан оқи башлаймыз. Жетішсіздігі деген графа буш. Чөнки ол біздің яратқан жыршыбыз, Татарстанның һәм Россияның халық артисты Венера Ганеева. Assalamu alaykum. Moskva қаласында яшар Uzman ijrochi millatdoshlar. Xayrli kechlar. Yıllar şalarımı Vaktan dağla
Türkiye'nin ve Bulgaristan'ın halk artisti Gülina Ganiyeva. Sponsorlar var. Nahar ben sağlar
Elfine Özhamova. Elfine Özhamova. Brevit nişik yaratalar Elfine Hanım'ı, ha? Yaratalar elbette. Onun bir sahneye çıkanda bu arasında uğuşlu uçsun için bir seri var. Bir seri var. Elfine apa tufli eşine zenger yakut taş salıp koyarken. Uzaydoşa onun kavşağı basıla hem elini taş onu üstünden de saklıydı. Hem de senin ne taş saklayamaz. Beni niye taş saklayma? Koysasın tizgine elektriğesin, şunu su saklayın, su uçkanda. Soğuşkanda. Biz bu siyamanı kurtarmayız değil mi? Emine benim şehazı sahneye çıkacak jirşini tavuşu saklayın. Ol jirli başlauğa bütün kişi tan kala. Nerede işleysin unutak hem kungiller yumşara. Özünün jırları bilen unutturup, şın bunun neydi ikenligin jırları bilen deliller birişler jirşimiz Rişat Tıhvatulli. İsa misiniz hürmetli arkadaşlar? Tatar jırı proyekti bolğaç, halkımızın jırlarında unutmayğan. Yaratkan jırlarımızın birisi Jankay Janar.
Tatar ruhunu, yüzlü derecede Tatar halkına üretmiştir. Görüşüne Rişat Fatih'li. Ришат Ахматуллин. büyük uzman sistem oldu. Dağıstan'dan muhal kazanlar artisti Firuz Bakirov. Татарчина фестиваля лауреаты Филюс Бакиров. Татарчина ел сайын иң-иңнәрне бергә бер зур сәхнәгә җыя. Һәм инде әлбәттә иң-иңнәр дигән исемлектә Хәмдүнә Тимергалиева да бар. Менә әле генә сәхнә артында Хәмдүнә белән сөйләшеп тордым. Эй, яратам ди, ел сайын Мәскәүгә шундый яратып килә ди, ләкин монда шуның хәтле күп машина ди, шуның хәтле күп машина дип зарланып торды. Татарстанның халык артисты, диме, Зебра аркылы 15 ел дәвамында чыгармый торгандар. Хәмдүнә аптырап калмаган, кулына кирпич алган да елмаеп чыгып киткән. Күргәннәр? Мораль, елмайыгыз. Siz yılmaysanız kalganların da keyfi көтәрелер, алар да сезгә yılmayır. Hem umumen sahneden de күп yılmayasың, şunu kadar күбрәк alkışlar alasың миңа калса.
Хәзер без бу теорияны тикшереп карарбыз. Сәхнәбез түрендә Татарстанның халык артисты һәм яраткан җырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева. каршы алабыз. Шушы матур җомга кичендә җомга кием бүләк итегезгә хәтта ханым көчле алкышлар үзенә. Тимергалиева! Рәхмәт, Мәскәү! Мин сезне яратам! Сирдашлар! Мин исән! Без дә исән! Һәм без дә сезне яратабыз. Алып менә Масатага бер җырчыны үлеп яратам. Үлем ярата һәм ул чыгарга әзер һәм ошмы. Yıllar uyar, yanımızda varlar. Fatih
Николай Басков белән дус, хәтта костюмында бүләк итеп калдырган. Инде Хәкимов дигән халык шундук шылдаша башлый, эзли башлый, кая гүзәле дип. Гүзәле дә монда бердә борчылмагыз, хәзер үзен сәхнәгә чакырырбыз. Шулай алкышлардан җырлап җәмәгать. Татар җыры сәхнәсендә Татарстанның ат казанган артисты Гүзәл Уразова. Hayırlı geçmezler. Peygamberimizden. Bağlarlarda bağlarlarda durmuşumuz ne yerler. Kızlarım bir bularım
ciddi. Ayvaz. Bilmemiz. Hem salavat. Tatar jürü sahnesinde Tataristan'ın halk artisti hem yaratkan jürşimiz Salavat Fethedinov. Tataristan. Bir yaradan silip Tataristan, Balkanları ışıyor atan. Ufukere yeşil yeşil yavran, yağmurları ışıyor atan. Ufukere yeşil yeşil yavran, yağmurları ışıyor atan. Bir yaradan silip Tataristan, olur halkı ışıyor atan. Şairke erkeklerin ışın, Tatar dere ışıyor atan. Şairke erkeklerin ışın, Tatar dere ışıyor atan.
üşür Bu bayları üşüyor Bu bayları seyleşler üşür Şehirlere üşüyor Bu bayları seyleşler üşür İlhamlarım üşüyor Min yaratam seni Tataristan. Min yaratam seni Tatar jiri. Biz yo'latamiz sizni Moskva. Yil sayin shunday ko'rkam traditsiyaga aylangan uchrashuvlar nasib bo'lsin. Yashasin Tatar jiri. Rahmat Moskva. Do'stlar, azizlar, aytangiz Moskva tomoshachisi oldida boshimizni egib, Bubin Moskva. Kelasi uchrashuvga qadar kelganingiz uchun zo'r rahmat. Tatar jiri Moskvada 6-yillar o'ngishli o'zda. Eson sog' bo'lamiz. Да, если говорить о них, да, концерт не удался, да, серьезно. Я на Антарктику что так, взор кинуть. Опустились. Яна будет, да? Был? Ему так только стороны подойдут, я хочу сказать, вот такую людей, кто, конечно, такие помнят, читать. А да, кстати, как ты это приметила? Ну, потому что у меня взгляд был вот на таких вот он яркий сейчас. Да? Яркий. Когда на Дубровской работает,
Tamam. Пойдем, Динара. Динара. Все вот так. Сейчас мне тоже надо. Как вам насала есть? Динара. Bunda zor telefon. Мама, ты шапку не покупай. Yolkaga bürkeden